Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Базарбай Бикшәнтәев. Без дә Кытайдан килеп белем алучы студентлар шактый. Менә ул шуларның берсе. Әйдә, Базарбай, иң элек үзең турында таныштырып кит әле. Каян, кайсы җирдән, шәһәрдәнме, авылданмы син? Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле туганнар, хәерле көн, исәнмесез. Мин Кытай Халык Республикасы Шинҗан Уйгурский автономиялы район, анда бердән-бер Чишмә татар авылы бар, шул авылдан туып үскән егет. Менә Базарбай, беләсеңме, Чишмә авылында миңа да Ходай насыйп итте булырга, бик матур авыл. Анда татарлар да бар, казаклар да, уйгырлар да барсы белән катнашып яшиләр. Әлбәттә, татар теле бераз онытылган, ләкин син татарча шундый матур сөйләшәсең. Нәрсә дип әйтәсем килә инде, бездә анда бик чиста татар телендә үзегез дә әйтеп отырсыз, чиста татар телендә сөйләшә белми. Әмәликин анда кешеләрнең барысы гурып-гадәтләре, ниләре аз гына булса да инде татар несе азрак булса да сакланган инде. Шуңа күрә мин уйладым, шушы Казаннан, Татарстан Республикасыннан килеп укырга, үз милләтебезнең гурып-гадәтләре һәм тел язуларын өйрәнергә дип теләп килдем инде. Менә син бик матур җырлыйсың. Кытайда да шулай җырлаган булыр идең. Хәзер консерваториядә укыйсың. Кем классында укыйсың? Хәзер консерваториядә Зилия Даяновна классында укыйм. Зилия апаның җитәкчелегендә шунда укыйм. Менә җырларын сизелә, консерваториядә укыган. Менә яңа матур гына клип эшләгәнсең. Әйдә, башта шул клипны карап киттек дә, аннан соң клип турында без сөйләшербез. Яра. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гүлен даланың, биргәнсең канатлар талпынар шагымда, балалык рәхмәтем шырымда шагала. Кадрләп үстергән мин синең җимешең, куюның гүл бакчан аслы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән танимын. Бурычлы сиңа мин әнкәем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын, ай белән кояшны бирәм дип уйладым, үрелеп аларга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куюның гүл бакчан азлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин
Базарбай, менә бу клип башкаларга ошамаган. Мин моның Кытайда төшкән клип икәнен беләм. Менә анда катнашучылар кемнәр иде? Анда катнашучылар минем туганнар барысы да инде. Минем әнидең яшь шагы ролында уйнаган минем җиңги абыйның хатыны була. Һәм аннары зорайганда ролда уйнаган әнием өзендә. Менә ни өчен син шушы җырны сайладың, әниемә дигән җырны? Әниемә җыры инде бердән-бер халыкның йөрәгендә сакланып калган җыр бул. Татар кешеләренең йөрәгендә дә һәм казаклар йөрәгендә дә сакланган. Композиторы Казакстан Республикасының композиторы опат булды инде. Аннары уйладым, әни һәр кешегә кирәк. Әнисе бар кешеләр бер кайчан да харт кеше түгел инде. Һәр вакыт бала шулай бит. Әнисе алдында һәр вакытта бала. Шуңа күрә әнием турында төшердем. Һәм әниемә декабрь 20 декабрьдә инде алда тулган көне була, шунда бүлеккә. Ничә яшь була нигә? Әниемә 54 яшь була. Әне бик яшь әле. Сез ялгышмасам 4 бала, 3 малай, бер кыз. Бу җыр алардан да әниеңә Бүләге, туган көне котлау була. Базарбай, инде менә әңгәмәбезне йомгаклап, син дөньяга сибелгән татарларга үзең шикелле менә дөньяның бер почмагында яшәп, Татарстанга килеп белем алучы татар егете буларак әйтергә теләгән теләкләрең нинди? Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле туганнар, без кая гына сибелеп яшәсәк тә, бердәм булып, бергә булып, һәр кайчанда йөрәкләребез, аккан каннарыбыз милләтебез дип сукса, милләтебез дип турса, безнең милләтебез тагында биек үрәләргә җитә дип беләм. Шуңа күрә бердәмлектә, бергә булып яшәргә язсын. Амин, шулай булсын. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Кытайдан килеп, Кытайның бердән-бер татар авылы булган Чишмәдән килеп, Казанда консерваториядә белем алучы егет Базарбай Бикшентаев булды. 4, 3, 2, 1, старт. Базарбай, бу нинди диск? Бул менин бул тапкыр Кытайга кайтканда, шунда ишкәрткән, шунда эшләнгән. Кытайда чыккан диск бу. Кытайда чыккан диск. Монда күбе татар җырлары. Шуны да татарча язылганда бит? Кытай телендә, татар телендә һәм аста Уйгыр телендә. казак телендә язылган бу инде. Шуңа күрә бер җырлар, 4 җыр бар казак телендә калган җырларның барысы. Татарча. Үзләү татарча җырлар шулай инде. Шундай җырлар. Шунда. Бу синең беренче диск инде. Киләчәктә күп булар, Алла бирсә. Була, Алла бирсә. Кытайда да көп иттереп бастырган иде, анда көбесе сатылып бетте һәм подарок бүлеккә китте. Моны сезгә бүлеккә инде. Рәхмәт. Ярар, сиңа уңышлар, безләр яңа дискларда күрергә насыйп булсын, ярар. Рәхмәт. Кадерле дуслар, Базарбайның беренче дискысы. Алла бирсә, әле ул киләчәктә бик күп булып, аның җырлары тыңлаучыларга барып ирешер. Ходай кушса.